Эфирда аңалықлар вақты студияда Алсын Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Бірінші хужаларын қабыл етті. Ознақайда йұртсыз хайвандар үшін приют түзілді. Первый Кошкин дом по программе Татнефти. Вот огромное спасибо нашим нефтяникам. Сүрелері көңіліне иркәли. Бүгілмәді яшөсмірлер арасында Құран оқушылар бәйгісі болып ұзды. Мен келдім Құран конкурсында қатнашырға, һәм қарарға нешік балалар оқиылар, һәм нешік мен оқиым. Яңа ел бүләкләре. Әлмәттә яңа ел квесты активистларын билгеләделәр. Безнең гаиләгә бу уен бик ошады, бик кызыклы вакыт уздырдык. Ел көннәрендә Әлмәт районында Ішкі эшләр министрлыгының комплекслы кешеләрен һәм чараларын кулланып профилактик рейд узды. Рейд барышында 6 машина йөртүченең руль артында исерек килеш йөрүе ачыкланган. Гомумән алганда полиция хезмәткәрләре 280 машина йөртүчене тикшергән. Алар арасында 22 кеше светофорның тыю сигналына узган, 5-се куркынычсызлык кайышын эләктермәгән булган. Бер автомобиль йөртүченең машина йөртү таныклыгы булмаган. Коммуналь хезмәтләр бозлавык белән көрәшүен дәвам итә. Шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре тротуарларны ком-тоз катнашмасы белән эшкәртү өстендә актив эшли. Тоз боз кристалларын җимерергә ярдәм итә. Ә ком юл өслегенә яхшырак тоташу өчен кирәкле катыршылыкны бирә. Әлеге фотоларда тротуарларны, велосипед юлларын, тукталышларны һәм иҗтимагый кимлекләрне эшкәртү процессын күрәсез. Шулай узган елларда бозлавык һәм кар явуга каршы көрәштә 11 берәмлектән артык техника җәлеп ителгән. 636 кубометр кар чыгарылган, ел башыннан исә ул сан 27442 кубометрны тәшкил итә. Кышкы чир башыннан алганда 88404. Механизаторлар һәм шәһәр урам себерүчеләре автомобиль хуҗаларына кар чистарту техникасы эшенә киртәләр булмасын өчен урамнарда кар чистарту эшләре барганда автомобильләрне күчереп куярга сорап мөрәҗәгать итәләр. Ознакай шәһәрендә йортсыз хайваннар өчен Кошкин дом, песиләр йорты приюты ачылды. Заманча мөмкинлек Татнефть компаниясе гранты нигезендә тормышка ашырылды. Хәзер йортсыз мәчеләр өчен су үткәргечләр, канализация, коммуникацияләре булган һәм шелтәрләр киртәләнгән җылытыла торган бина барлыкка килде. Бу хакта тулырак Илмир Шәрифуллина материалында. Яңа приют 153 квадрат метрны били. Ул җылылык, су белән тәэмин ителгән, бина читлек белән уратып алынган. Көнкүреш, санитар, карантин бүлмәләре дә бар. Саф һавада йөрү өчен вольер да куелган. Бүлмәләр 100 песигә исәпләнгән. Бүген приютта 80гә якын йортсыз мәче урнаштырылган. Песиләр йортын ачу тантанасында район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Ознакай нефть газ чыгару идарәсе начальнигы Алмаз Фәритов та катнашты. Благодаря грантам Татнефти появился у нас Кошкин дом. Грантлар ярдәмендә бездә Кошкин дом приюты барлыкка килде. Моннан 2 ел элек йортсыз этләр өчен приют барлыкка килгән иде. Хәзер нәкъ менә Кошкин дом программасы буенча Татнефть грантын оттык. Нефтчеләргә рәхмәт. Первый Кошкин дом по программе Татнефти. Вот огромное спасибо нашим нефтяникам. Огромное спасибо нашим волонтерам, которые включили грантовую поддержку. Безнең волонтерларга зур рәхмәт. Читтә калмыйлар, нәтиҗә күренә. Бик матур песиләр йорты килеп чыкты. Контроль булган күрәсең, бик сыйфатлы төзелгән. Видно, что контроль был, очень качественно все построено. Сүз уңайыннан, за волонтерлар хайваннар янкырмасын булдыруга инде 2018 елдан алынган. Алар мәчеләрне 2 вагонга урнаштырганнар, ләкин анда йомшак дусларны тоту өчен уңайлыклар булмаган. Ә бүген биредә шартлар бөтенләй башка. Бу матурлыкны булдыруда ярдәм өчен волонтерлар рәхмәт сүзләрен җиткерде. Хотелось бы сказать за такой чудесный подарок огромное спасибо Татнефти и администрации.
Татнефть һәм администрацияга рәхмәт әйтәсе килә. Без мондый бина булыр дип көтмәгән идек. Ветеринарлар белән хезмәттәшлек итәчәкбез. Шулай ук балалар белән эшләү планлаштырыла. Бездә монда волонтерлык акцияләре, мәктәп бакчалары белән экскурсияләр узачак. У нас здесь волонтерские акции будут проходить, экскурсии со школами, садами. Биредә яшәүче бу ягымлы карашлы дүрт аяклы җан ияләре кайчанда булса үз хуҗаларын табарлар дип ышаныйк. Илмир Шәрифуллин, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ел башыннан Татарстанда этләрне мәҗбүри теркәү гамәлгә керде. Тукымына карамастан, аны туганнан соң 3 ай эчендә теркәргә кирәк. Әгәр ул гаиләдә күптән яши икән, 1 ел дәвамында теркәү мәҗбүри. Әгәр хайван сатып алынган һәм аның яше 3 айдан артык булса, теркәлүгә нибары 1 ай бирелә. Этне теркәүнең беренче этабы чип кертеп маркировкалау. Икенче этап Хариот системасына теркәлү турында белешмәләр кертү. Хариот ветеринария өлкәсендә федераль дәүләт мәгълүмат системасының хайваннарны идентификацияләү һәм исәпкә алу өчен билгеләнгән компоненты. Чиплаудан соң хуҗалар этне учетка кую өчен ветеринария идарәсенә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Аны ведомство буйсынуындагы теләсә кайсы ветеринария клиникасында теркәргә мөмкин. Теркәлмәгән очракта штрафлар каралган. Әмма әлегә алар эшкәртүдә. Беренче очракта кисәтү һәм 2000-нән 4000 сумга кадәр штраф торачак. Кабат бозган очракта административ эшләр кузгатылачак дип күз аллый Татарстан Республикасының министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсе башлыгы урынбасары Илдар Ногманов. Теркәлү регламентында әлегә расланмаган. Әмма ветеринария берләшмәсендә хайванның чипланмаганын күрсәләр, кирәкле процедуралар үткәрелмәячәк. Бөгелмәдә 15 яшькә кадәрге малайлар һәм яшүсмерләр арасында Коръән укучылар бәйгесе булып узды. Чарада республиканың Бөгелмә, Баулы, Ознакай, Әлмәт, Ютазы, Лениногорск, Мөслим, Ширмешен һәм Нурлат районнарыннан балалар катнашты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. 12 яшьлек Кәрим Раупов 5 яшеннән Коръән укый. Аны моңа әтисе Лениногорск мәчете мулласы өйрәткән. Яшь мөселман 1,5 җузны яттан белә. Бу изге китапның 30 бите. Коръән уку конкурсларында 3нче тапкыр катнаша. Соңгысы узган ел Урысуда булып узган. Бөгелмәгә җиңү өчен килдем дип сөйли ул. 5 яшьтән Коръәнне укый башладым. 1 һәм 5 җузны беләм. Мин килдем Коръән конкурсында катнашырга. Һәм карарга ничек балалар укыйлар, һәм ничек мин укыйм. Коръән уку буенча бәйге Татарстанның көньяк көнчыгышыннан 50дән артык баланы берләштерде. Ярыш 3 номинациядә уза. Коръән хафизлары аятларны ятлауны, дөрес укуны һәм матур итеп башкаруны бәяләделәр. Коръән бәйгесе балалар арасында 15 яшькә кадәр Аллаһның рәхмәте белән бүгенге көндә менә яңа мәчеттә безнең беренче тапкыр шундый чара уза. Ул да булса көньяк көнчыгыш районнар арасында дип игълан иткән идек, ләкин Аллаһның рәхмәте күбрәк районнар җыелды, 10-га якын район җыелды. Яңа ачылган Гәүһәр мәчетендә бу көне буена Коръән аятлары һәм сүрәләр яңгырады. Нәтиҗәләр ясаганнан соң һәр номинациядә җиңүчеләргә һәм катнашучыларга кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. 3 номинациядә беренче урыннарны Ознакайдан Давыт Саппаров, Баулудан Әхмәт Шайдуллин һәм Бөгелмәдән Әхмәт Навотов алды. Чара бәйрәм ашы белән тәмамланды. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган елның 22 декабреннән бу елның 8 гыйнварына кадәр Татарстанның нефть сәнәгате белән бәйле 12 торак пунктында Кыш бабай резиденциясе эшләде. Нефтчеләр тарафыннан гамәлгә ашырыла торган әлеге уникаль проект төбәк халкы һәм кунаклары өчен чын шатлык һәм тылсым чыганагына әверелде. Өстәвенә, менә инде 6 ел рәттән калабызда махсус кушымта аша яңа ел квесты да оештырылды. Аның иң актив катнашучыларын бүләкләү тантанасын Рәдифә Нугманова күреп кайтты. Татнефть белән яңа ел квестын узып бүләк алучылар саны быел 10 меңнән артып киткән ди оештыручылар. Шуларның иң активлары исә Татнефть логотипы төшерелгән махсус бүләкләргә дә ия булды.
Уен түбәндәгедән гыйбарәт иде. Теләге булган һәркем Татнефть белән Яңа ел кушымтасы ярдәмендә колабызда урнаштырылган 14 локацияны барлый. Аларда QR-кодны табып кушымтада билгели. Моннан тыш кушымтада викторина төрле активлыкта каралган. Аның нәтиҗәсендә мисал өчен телефондагы виртуаль чыршыны бизәргә була иде. Квест узучылар Кыш бабай резиденциясенә килеп бүләкләр ала, әлбәттә, Яңа ел героена һөнәрләрен күрсәтеп бала күчтәнәчләр белән сыйлана алды. Ә менә уенның иң актив катнашучылары исә ял көне бирегә кабат килде. Хочется как будто еще чего-то, то есть как-то разбавить. Бүләккә ия булу уңыштан гына тормый. Бу беренче чиратта җиңәргә теләк булу һәм аның өчен ихлас тырышу. Кыш бабай резиденциясенә җыелган әлмәтлеләр әнә шул тырышларның иңнәре. Күпләре өчен бу уен үзләре дә көтмәгән азатлык хисләрне уяткан, балачакка алып кайткан. Әлбәттә, һәрбере бер тавыштан квестны гаилә белән бергәләп яраткан әлмәтне һәм Татнефть компаниясе тарихын өйрәнүгә яхшы сәбәп булды диләр. Это для развития очень даже и полезно. Бу үсеш өчен бик файдалы булды. Компаниянең тарихын белдек. Башка холдинглар өчен дә шәп үрнәк дип саныйм. Моннан тыш уенны оештыручыларның күпме хезмәт куйганы да күренә уеннан. В других городах также. Узнаешь, сколько трудов вложено в это все, в игру, сколько компания вкладывает вообще в развитие. Әлеге мавыктыргыч уенда 10 меңнән артык кеше катнашып бүләк алган. Араларында төрле төбәкләрдән Башкортстан Республикасы, Саратов, Мәскәү, Чувашия, Ульяновск, Самара, Ленинград, Киров, Чиләбе, Оренбург һәм Свердловск өлкәләреннән, шулай Германия һәм Әрмәнстаннан килгән кунаклар да булуы билгеле. Татнефть белән Яңа ел кушымтасының иң актив 15 катнашучысы компаниянең 75 еллык уңаеннан брендлы бүләкләр белән бүләкләнде. Араларында иң актив дип Лиана Страдилатова танылды. Ул Әлмәткә моннан 6 ел элек кияүгә чыккач күченгән. Бүген аиләләрендә ире белән 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Квест уенда ел саен катнашабыз ди Лиана. Безнең гаиләгә бу уен бик ошады, бик кызыклы вакыт уздырдык. Кыш бабай үз резиденциясын киләсе елга кадәр калдырып китте. Уенны оештыручылар аны киләсе елда да кабатларга җыена. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа ел маҗаралары әле күпләрне җибәрми. Гаиләләрне берләштерүче бәйрәм рухы фамилия клубында узучы иҗади остаханәдә дә сакланды. Открывайте коробочку и начинаем изучать. Әлфия Файрушина Әлмәт кызын бүген ул тормышка чыгып Казанда яши. Библия нефть тирәлегендә узучы бу очрашуга ире белән кайткан. Шулай итеп, туганнары, әти-әниләре белән бергә җыелып гадәти булмаган очрашуларны дәвам итәргә уйлаганнар. Получается, мы часто приезжаем сюда. Өйгә еш кайтабыз, бергәләп җыелып өстәл уеннарын уйнарга яратабыз. Кул эшләнмәләре дә ясыйбыз. Мисал өчен Яңа елга бергәләп өйне бизәү өчен кар бөртекләре ясадык. Ешрак бергәләп аш пешерергә яратабыз. Аны да иҗат дисәк була. Любим чем-то таким заниматься. Фамилия гаилә ялы клубы кысаларында иҗади очрашулар инде күркәм гадәткә кереп бара, ди оештыручылар. Аларны Эльзира Саврентьева Россия яшьләр федераль грантын отып тормышка ашыра. Бу җиңүче проект кысаларында инде 5нче очрашу. Шундый рәхәт, күңелгә җылы, балалар, әти-әниләр бергә вакыт уздырганда күзгә яшьләр тула. Үзем дә әни буларак бик шатланам. 100гә якын кеше остаханәләре безгә килде. Алар инде бүген менә үй хуҗасы домовенок ясыйлар, бик теләп, балалар да, әти-әниләр дә өстәлләр артына утырып чәй эчәләр әлеге моментта. Бар да яхшы булыр дип өметләнәбез һәм инде әле 6нчы мастер-классыбыз алда. Иҗади очрашулар тагын булачак. Алар барысы да бушка. Бердән-бер шарт гаиләләр ВКонтакте шелтәрендә алдан теркәлү узарга тиешләр. Теркәлү ссылкасын сез экраннарда күрәсез. Фамилия клубы кысаларында шушындый гаиләләр белән иҗади очрашулар инде 5нче тапкыр уза. Барлыгы грант хисабына алар 6 тапкыр булачак. Ләкин монардан тышта мондай очрашулар алга таба да булачак дип вәгъдә бирә оештыручылар. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Республикада иң күп газет журнал укучылар Әлки районында яши. Россия матбугаты көне уңайыннан Татарстан почтасы әнә шундый кызыклы мәгълүмат белән уртаклашты. Агымдагы елның 1нче ярты еллыгында биредә яшәүче 1000 кеше 631 берәмлек периодик басмага язылган. Рейтингта 2нче урын Актанышлыларда. Биредә 1000 кешегә 584 басма туры килә. 3нче урында Кайбыч районы халкы. Татарстанда яшәүчеләрнең күпчелеге республика һәм федераль басмага өстенлек бирә дигән хәбәрдә.
Җирле басма тиражы 14% тәшкил итә. Россия матбугаты көнне Петр I указы белән нигезләнгән Россиянең беренче ведомости басма газетасы басылышы башлану белән бәйле. Төбәгебез үзенең бай тарихы һәм төрле юнәлештә үсә торган масса күләм мәгълүмат чаралары белән дә кызыклы. Алар үзләрен укучыларга, караучыларга һәм тыңлаучыларга иң актуаль, кызыклы мәгълүмат бирүләре белән дан тота. Әлмәттә Знамя труда, Әлмәт таңнары, Альметьевский вестник газеталары, Стили совершенства, Постройка плюс журналлары басыла. Төрле радиостанция филиаллары, ЮВТ һәм әлбәттә Луч телекомпанияләре эшли. Безнең коллектив кына да зәңгәр экраннар һәм интернет челтәрендәге аккаунтлар аша төрле өлкәләрне яктырткан тапшыруларын әзерли. Ике телдә яңалыклар белән таныштыра. Хезмәттәшләребез арасында Татарстан Республикасы журналистлар берлегенең Әлмәт бүлеге әгъзалары булып теркәлгәннәре дә шактый. Әлеге иҗтимагый оешма төбәгебездә барлыгы 90-га якын профессиональ масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләрен берләштерә. Улар журналистика ветераннары, редакторлар, корреспондентлар, тәрҗемәчеләр, перестальщиклар, оператор һәм фотографлар. Араларында 28-е журналистика ветераннары. Әлмәт бүлеге республикада сон ягыннан гына түгел, активлык буенча да әйдәп баручы санала. Һәм тагын бераз мәгълүмат. Луч телекомпаниясе яңа сайтка күчте. Без дизайнны тулысынча яңарттык һәм аны сезнең өчен югары дәрәҗәдә уңайлы итеп ясадык. Хәзер иң мөһим актуаль яңалыклар, безнең кызыклы проектлар, уңайлы эзләү функцияләре бер урында урнашкан. Сезнең теләкләрне исәпкә алып, яңа бүлекләр дә төзелде. Уңайлы кара-каршы элемтә кнопкасы, сораулар, тәкъдимнәр һәм сезнең идеяләр белән бүлешү урыны булып тора. Сезнең фикерегез безнең өчен мөһим. Сезгә ышар дип ышанабыз. Керегез, укыгыз, языгыз. Сезне көндә көтеп алабыз. Бүгенге чаралышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.